41 Шәмтия хатын кызга, юандырырга гомер буена. Сүндермәскә дип үз шәмнәрен утта яна. Сөя, күне, башлап шәмем белән мин кабыздым тәүге сөюемнең утларын. Яшлек инде әллә кайда калды, кабатланмас инде ул тагын. Яшлек сөюебез узын алып, гаилә ушагы кабыздык, давыл җилләрдә дә сүндермәдек, җиңелмәде аны явызлык. Тормышымда кайгыларым булса, шатлыкларым булды шул чаклы. Ишебез якты, нурлы булды, сүндермәгәч янган ушакны. Шәмнәремнең иң яктысын алып, бирдем балаларым кулына. Мин кабызган утлар юл күрсәтер, маяк булыр алар юлында. Шәмдәлләрдә әле утлар яна. Күзләремдә ышкын сүнмәгән, йөрәгемдә сөю дәрте яши. Тимәк, мәхәббәтем үлмәгән. Шәмнәремне хәзер саклап тотам. Җитсен диеп калган гомергә. Янмый гына мин бит яши алмыйм, әйләнсәм дә көлле гомергә. 41 шәм дия хатын кызга. Бетерергә тиеш яндырып. Эх, китәсе килми бу дөньядан. Янмаган шәмнәрне калдырып.